Рахмет. Шыннан да уйнап яшәсәк тә, уйлап яшәйбез инде. Уйламыйча гына яшәмибез, беребез дә, уйламастан тормышы да бармый, дөньясы да булмый, берәбереңдә булмый да. Мине остазым, укытучым Салават абый да гел өйрәтеп, гел шелтәләп тә тора. Рифат һәр сүзен уйлап сөйлә. Сәхнә уй булыр түгел. Ашып тирәсенә сөйләргә ярамый. Уйлап сөйлә, уйлап. Үзе гел уйлап сөйли бит инде. Үзен әйтә күрмәгез инде. Салават абый уйламыйча бер кайчан да бер сүз дә әйтми ул. Анарга любой сорау бирәсең, ул баштан уйлый. Әйе. Бетте бөтен җавабы шушы. Үзеңә кайсы вариант кирәк, шуны сайлап аласың инде. Ödüydü mü? Ну ничек кенә булмасын, Салават абый инде ул 100 елга бер туа торган артистларның берседер. Ул шәхес, ул легенда. Без инде аның шәкертләре, аның укучылары булу белән горурланып, анарга рәхмәт кенә әйтеп берибез. Әле статистикадан караганым, иң күп пародия салган артистыбыз Салават абый икән. Бик күп пародия Салават абыйга салганнар. Иң күп мәзәкләргә кергән артистыбыз да Салават абый, иң күп гайбәтләрдә булган, иң күп макталганы да, яхшысында да, нашарында да гел беренчедә тора. Аннар Айдар абый, аннар тагын шулай язганнар инде язганнар. Әле бер мәзәк чыгарганнар, тагын берне имеш Салават Фәтхетдинов белән Айдар Галимов очрашканнар да Казанда. Айдар абый инде Салават абыйга аңлата икән. Саламат. Мана син иштеңме әле? Нәрсәне? Мана Путин бит яңа закон подпис айтты. Пенсияны узган айтты, мына сиңа да юк, миңа да юк, миңа да юк, сиңа да юк, сиңа да юк, миңа да юк, миңа да юк, сиңа да юк. Шагасы кисәшек, я тебя не держу. Саламат, алай гына түгел, бар бер шидирган урының булырга тиеш, син бит биздинлек җырлап кына йөрисең. А что предлагаешь? Ну, что предлагаю, дип, ана Уфада булса, мин сине бер унаштырган булырым, конечно. Айдар искрем. Айда. Булар икесе чыгып утырганнар, машинага түгел, мотоциклга. Ну, Салават абый гонщик буларак үзе рулга утырган, артка утырган Айдар абый Казаннан Уфага чыгып киткәннәр, шабалар, Татарстан чыгып киткәннәр, Башкортстан Республикасына килеп кергәннәр, яркәйләрне узып Дүртилегә җиткәннәр. Карыйлар, Дүртиле поворотында, юл чатында ике чемоданын тоткан Нәфкать абый басып тора. Ну, моны күреп туктаганнар инде. Нәфкать. Кабарасың. Бараммы, кайтаммы, мин белмим. Нәфкать туганчык белмәйсең, син иле барасың, иле кайтасың. Иле кайтасың, иле барасың. Монда бүтән вариантлар юк, Нәфкать. Наверное. Бу берешкә кертергә барасың ба? Барам. Нәфкать туган, монда сиңа урын юк, конечно. Давай, люлькага утыр, яме, садись люлькага, чемоданнарыңны ал. Чемоданнары белән бергә люлькага утыртканнар, тиягәннәр Нәфкать абыйны. Кузгалып кына киткәннәр, Нәфкать абый нәрсәдер әйтмәкче булып. Нәфкать абый телгә килеп, нәрсәдер әйтәсе килеп, лу. Нәфкать туган, сөйләшмә, пожалуйста, Салават гонщик, ул барыбер туктамый. Лу. Нәфкать авызыңны ябын, чабаннар кирәбен, сөйләшмә, пожалуйста, туган. Ят! Авызыңны. Нәфкать абый тында алмыйчы, сабырлык белән түзеп кенә, телен тешләп Уфага кадәр килеп җиткәннәр. Килеп туктагач, мотоциклдан Салават абый төшкәндә. Нәфкать. Бәгырып. Нәрсәсен юл буе? Нәле килгәч әйтеп булмышты әле. Мына самдел Нәфкать килгәч әйтеп була бит инде. Мына Салаваттың мидә мына сөйлә. Егетләр, люльканың төбе юк. Постоянно шунарга ләгәк. Нинди генә мәзәк чыгармасыннар. Салават абый гел крутой. Айдар абый интеллигент.
Нәфкать абый мескен инде. Гел шушы. Жәлләп үләм инде шуны. Инде шуннан да шушы иҗат кешеләребезнең иҗатлары да озын гомерле булсын, гаиләләре дә исән сау булсын, безне шатландырып, куандырып, сөендереп кенә торсыннар. Без аларга рәхмәтле һәммәсенә дә, чөнки алар сызган юллардан барабыз. Алар безнең маяк кебек. Мин син дә шул мотоциклда идең, что ли? Аңладым, рәхмәт. Эй, менә Салават абый дип көләбез үзе дә. Салават абый әле ул 50дә генә карап җырлый башлады. Безнең 30да ук флешка тулган. Әллә вирус кергән, әллә нәрсә. Истә калмый.